кеше инде аны кабул итә. Мәктәп программасы буенча инде бер фән генә була, инде биология. Чынлыкта биология йөзәгән төрле фәннәрдән торганда, микробиология, генетика, ботаника, зоологиянең берничә төре һәм һәр шул фәннәр эчендә үзләрендә үк төрле фәннәр була. Мәсәлән, шул ботаника эчендә фитопатология, микология, алгология һәм төрле башка. Болай инде мин үземчә молекуляр биология буенча специальләшәм. Әлеге презентацияны тәмамлап килгәндә әйтергә кирәк, кешеләр электректән кеше нигә картая дигән сорау биргәннәр үзләренә. Чыннан да инде бөтен кешенең яшь буласы килә, картаясы килми. Һәм төрле гипотезалар уйлап чыгарганнар инде хакында. Дөресен әйткәндә, элекеге безнең күбесенчә фәлсәфәчеләр булган, инде төрле фәлсәфи фикерләр биргәннәр бу хакта. Мин сезнең башыгызны катырган инде тарих белән үзем дә әйтергә кирәк. Гомумән, нишләп соң без картаябыз? Танылган Америка астрофизика Карл Сейган шулай дип әйткән, без барыбыз да йолдызлар тузаныннан торабыз. Чыннан да без торган атомнарга миллиард еллар алар. Мәсәлән, билгеле булганча, Җир планетасы 4,5 миллиард ел элек барлыкка килгән. Безнең төзегән атомнарга кадәр барлыкка килгән. Шулай күрә атомнар картаймый. Нигә соң кеше картая? Бу сорауны тормыш мәгънәсе белән кызыксынга һәр кеше биргәндер инде үзенә. Һәм әмма 20-нче гасыр башына кадәр бу проблемага фәнни караш әле формалашмаган була. Шулай беренчеләрдән булып бу проблеманы фән буларак формалаштырган кеше ул Илья Мечников. Сез аны беләсез инде, ул Нобель премиясе лауреаты. Фагоцитоз өчен алган бу премияны. Фагоцитоз ул бер күзәнәкләрнең икенчеләрен ашау процессы инде. Ул күрсәткән менә безнең организмда иммун күзәнәкләре бактерияларны шулай юкка чыгаралар, бер-берсен ашап. Һәм картаю турындагы бу фәнгә ул геронтология дигән исем бирә. Хәзерге вакытта хәзерге галимнәрнең картаю процессына карата төрле фикерләре бар, бу хакта төрле теориялар бар, әмма алар бөтенесе дә ике төп юнәлешкә бүленә. Беренчесе, бер галимнәр уйлар, картаю процессы ул безнең геннарыбызда салынган генетически запрограммированный процесс дип әйтә инде. Ягъни билгеле бер яшькә җиткәч кеше кичексез ул картай башларга тиеш, индер функцияларын үтәгәч. Икенче караш ул организмда яшәгән саен зарарланган молекулаларның күбрәк туплануы. Дөресен әйткәндә, бу юнәлешләр арасында катгый чик юк, алар бер-берсе белән тирән керешеп киткән, алга таба сезнең күрсезме? Шуңа күрә бу минем күзлектән болай бүленү дөрес түгел дип әйтәм. Теорияларга кереп киткәнче, күзәнәкләрнең бүленүе турында әйтеп китәргә кирәк, чөнки безнең картаюбыз турыдан-туры күзәнәкләрнең бүленү алу сәләтенә бәйле. Бик катлаулы схема инде. Мәктәп программасын исенә төшерсәгез, күзәнәкләрнең яшәү циклы берничә стадиядан тора. Ул бер стадия, зур стадия эшләмәс. Интерфаза, ягъни күзәнәкнең бүленүгә кадәр булган яшәеше, ул үзе берничә стадиядан тора, ул Ж1 стадиясе дип әйтелгән постсинтетик стадия. Ягъни бу стадияда күзәнәк үсә, аксыннар синтезлый,
өзінің функцияларын башкарып, келесі стадия ол синтетик стадия. Бұл стадияда нәсілдәнлек информациясының iki toptur kubeyeyim diyorsun gerekende. Çünkü bölünecek, bizim kuzenlerimiz iki kuzenekte bölünecek. Şu ay bulgaç, her kuzenekte nesildenlik informasyası bir kulemde bulunmadı. Şu ay kure bizim nesildenlik informasyası iki toptur orta. Yani DNK molekulusu kubeye devletliğinde replikasyon prosesi var aynı. Mesela bizim belgili bulgancha kişinin kuzeneginde 46 kromosomu var. Yani 46 DNK molekulusu. Hem bu diploid nabor deb ataladi, yani iki toptur ko'paytirilgan. Bizning har bir genimiz iki kopiyada berilgan genomda. Birgina kopiyada olganda ul haploid nabor deb ataladi. Şulay etib, bölünecek, bardakka kelecek iki kuzenekte nesildenlik informasyası bir ko'lamda bo'lsin uchun bizning DNK iki topqir ortam. Yani hem aytib ketirgan kerak. Репликация процесса uzvandan sonra kelesi stadiya ul J2 stadiyası. Bu postsintetik stadiya deb atalgan. Ham hozir aytgan kerak, har stadiyada kontrol punktlar var. Yani bu J1 bilan S fazası arasında bizning kuzenegimiz tekshiradi. Onun nesildenlik informasyasında bozulgular, neler yok, mutatsiyalar, eğer onlar var iken onlar keşiksiz düzeltilirge teyiş, yani reparasyon prosesi var. Eğer bütün reparasyon prosesi elbette çıkartırsa, kelesi stadiyada bütün replikasyon prosesi uzada, bizim ilk kuzenlerimizde bir kıslı normal nesildenlik informasyasını alalım. Eğer bu stadiyada kuzenekte türlü jerahatlar, nesildenlik informasyasında türlü jerahatlar başlatlansa, kuzenek ulerge teyiş. Bu apoptoz deyip atalar. Kuzeneknin özünü ötürüyor. Yani mesela eğer onun nesildenlik informasyasında bir türlü jerahatlar var iken, onun içinde şöyle proses başlanayında o türlü litik fermentlar anda işli başlayıp kuzenek özünü ötürüyor. Hem o tarqalıb bitmey. Nesildenlik informasyası bozulgan kuzenlik bölünse, ondan barlıqqa kelgan kuzenekler de bozuk nesildenlik informasyası olacak. Şu an göre kuzenek özünü ötürüge deyir. Çünkü o kelesi kuzeneklerge de zarar salacak. Zarar salmasın için bu prosesini mümkün kadar izolirованно işlerge deyir. Аларда бак тарап кетебиз, апоптоз процесин. Yani eğer bunda jerahatlar bolsa, apoptoz bu stadiyada bolar. Eğer anda tabılmasa, kuzenek ikinci stadiyaya köşer. Nesildenlik informasyası iki topqir ortam, hem üçüncü stadiyaya köşer. Hem şu stadiya arasında tağın bir kontrol punktu var, her kuzenek tekşirer. Onun bölünürge enerjisi var mı? Ve gerekli aksımları var mı? Onun reparasyon prosesi ahırga karşılanıp bitken mi, karşılanıp bitmegen iken, yanından o apoptoz stadiyasına köşecek. Eğer bulanın barısı da oğuşluk bitken iken, kuzenek bölüne başlayıp bu mitoz indi. Mitoz içinde özünde bir kontrol punkt var. O
хромосомаларга микротрубочкаларның бәйләнүе дип әйтим инде, тоташуы. Чөнки менә ул микротрубочкалар аларны полюсларга таба аералар. Ике Әгәр микротрубочкаларны алар күрсәтелгәндә сызыклар белән алар тоташмаса хромосомаларга, безнең хромосомаларыбыз ике полюска аерылып китми. Шулай итеп, барлыкка килергә мөмкин ике күзәнәк, берсендә бөтенләй хромосомалар юк, икенчесендә ике тапкыр күбрәк инде. Бу полиплоидия дип атала инде. Икедән артык нәселдән информациясе булса, бу начар. Бигрәк тә кеше өчен начар. Чөнки беләсездер инде Даун синдромы турында. Даун синдромы ул кешедә 21-нче хромосоманың 3 тапкыр күрсәтелүе дип әйтим. Кешедә ул икәү генә булырга тиеш нормаль рәвештә. Нормаль булмаган күзәнәкләрдә ул 3. Шулай итеп, әгәр уларның бу проблемаларның берсе дә булмаса, күзәнәк нормаль рәвештә бүленә. Һәр шулай итеп әйтергә кирәк. Бездә организмыбызда бөтен күзәнәкләр дә бүленергә сәләтле түгел. Ул күбрәк шул стволовые клетки дип әйтим инде, кәүсә күзәнәкләренә генә хас. Менә күпчелек күзәнәкләр билгеле бер күләмдә күзәнәк циклын үткәннән соң бу циклдан чыгалар. Ул женой стадиясе дип атала. Ягъни алар бүленүдән туктый. Әмма әлеге стадияларда алар әле бүленүнең сәләтен саклап калалар. Ягъни төрле стимуллар тәэсирендә, мәсәлән, бу бавыр күзәнәкләренә хас, әгәр бавыр җәрәхәтләнсә, бу күзәнәкләр яңадан циклга кайтып, яңадан бүленә башлыйлар. Ondan соңгы стадия женойдан ул дифференциация стадиясе, ягъни билгеле бер функцияләрне башкаруга күчү. Мәсәлән, кан күзәнәкләре, лейкоцитларында һәм башка төрле күзәнәкләр, алар кире циклга кайта алмый. Һәм киләсе сайтта төшәм инде. Яман шиш. Бу нәрсәгә бәйле. Яман шиш күзәнәкләре, алар бүленергә сәләтле күзәнәкләрдән генә барлыкка килә ала. Ягъни дифференциация, тулысынча дифференциация үткән күзәнәкләрдән яман шиш формалаша алмый. Ягъни нейроннардан яман шиш формалаша алмый. Ишеткәнегез бармы сезнең мозгта баш миендә яман шиш була дигән. Ул нейроннарга бәйле түгел, ул глия күзәнәкләренең бүленешенә бәйле. Буяу күзәнәкләренең молекулалары. Һәм билгеле булганча кешенең геннары, алар хәтерләсәгез, ул үзлексез. Ягъни ничек ул язылган, шулай укыла, аның арасында туктау билгеләре юк. Әгәр янында бер нәрсә күреп тора икән, безнең генетик код янында үзгәрә. Ул узыная, ягъни безнең генетик код укылганда билгеле булганча бер бу 3 нуклеотидлар җыелмасы ул триплет дип атала. Бер триплетка бер аминокислота туры килә. Мәсәлән, исмаил исәнен туры килә. Әгәр монда бер нәрсә кереп утырса, булай укыламый уже. Монда ул 3-нче укымашалый. Шунлыктан безнең аксымның аминокислоталар составы бозылачак. Һәм гомумән бөтен аксым бозылачак, чөнки янында триплетларның тәртибе үзгәрә. Һәм башка шартлар, онкоген вируслар, мәсәлән, монда лейкемия вирусын әйтергә кирәк. Ул
ретровируслар алар кешенең ДНК-сына, алар үзләренең ДНК-сын кертеп утыртырга сәләтле. Һәм аларның үзләренең ДНК молекулында билгеле бер геннар бар. Менә шул геннар алар күзәнәкне, кеше күзәнәген туктаусыз бүленергә, бүленү рәвешенә күчерәләр. Билгеле булганча туктаусыз бүленә торган күзәнәкләр ул яман шиш күзәнәкләре. Тагын шуны әйтеп бетерергә кирәк. Укып кеше белмәйдә. Кешенең геномында 44% ул төрле ретровируслар геннары, һәм анда про-онкогеннар дигән геннар бар. Алар нормада эшләми, әмма төрле тәэсирләр астында бу ген эшли башларга мөмкин, һәм күзәнәк яман шиш күзәнәгенә әйләнә. Һәм тагын бер шарт яман шиш күзәнәгенә әйләнү шарты, ул бер күзәнәктә берничә мутация, бер юлы берничә мутация барлыкка килү. Бу бик сирәк күренеш. Һәм күпчелек очракта мондый трансформациялар алар өлкән яшьтәге кешеләрдә генә була. Чөнки безнең организмыбыз алар гомумән яман шиш күзәнәкләрен үтерүгә специальләшкән дигәндә. Әмма иммун системасы эштән чыккан очракта кешедә яман шиш барлыкка килә. Һәм соңгысы нәселдәнлек. Ягъни, әгәр кешедә наследственная предрасположенность булса, мәсәлән, анда төрле ракларга. Мәсәлән, әйтергә кирәк, ретинобластома дигән яман шиш, ул күзнең сетчаткасының яман шише дип, ул нәселдән генә күчә. Ул бик сирәк очракта яңадан барлыкка килергә мөмкин. Һәм күпчелек очракта ул балаларда була инде. Апоптоз. Әйтеп киткәнем, апоптоз ул күзәнәкнең үлеме. Гомумән күзәнәкнең үлеме ике төрле булырга тиеш. Ул апоптоз, ул цивилизованный путь гибели. Күзәнәк башка үзенең тирәсендә башка күзәнәкләргә зарар салмый гына үлә. Һәм икенче төрле үлү рәвеше ул некроз. Күзәнәк бөтенләй җимерелеп, аның калдыклар тирә-яктагы күзәнәкләр арасында тарала. Анда воспаление башлана инде тукымада. Мәсәлән, әгәр күзәнәкләргә кислород җитмәсә, аларның эшләрендә бик күп нәселдәнлек информациясе бик нык бозылса, күзәнәк некроз рәвешендә үлә дип әйтелә инде. Апоптоз механизмы эшли башласын өчен нәселдәнлек информациясе бозылуы гына кирәк түгел. Әле организмда күзәнәк эчендә энергия җитәрлек булырга тиеш бу процессны башкарып чыгарулар өчен. Әгәр энергия җитмәсә, күзәнәк некроз юлы буенча китә инде. Апоптоз үзе ике рәвештә була. Беренчесе апоптоз эчтән дип әйтелгәндә, бик уңышлы тәрҗемә булмады инде. Апоптоз изнутри инде, русча әйткәндә. Ягъни, эчендәге төрле җәрәхәтләр тәэсирендә күзәнәк үзенә үлем карашы дип әйтелгәндә. Башка күзәнәкләргә зарар салмасын өчен. Һәм икенче төрле апоптоз, ул боерык буенча апоптоз, бу нормаль күренеш, күпчелек очракта эмбриональ үсеш вакытында булган процесслар, мәсәлән, анда бармаклар формалашканда сез күрәсез. Шул бармаклар арасындагы перегородкалар барлыкка килсен өчен анда күзәнәкләр үләргә тиеш. Һәм тагы бер, мәсәлән, бөтен кешегә дә таныш мисал, көз көне агачларның яфраклары коелу, бу да апоптоз. Һәм без шуны фикер әйтәбез инде. Нормаль күзәнәк үләргә тиеш. Үзенең эшен башкарып бетергәннән соң бу апоптоз процессы белән башкарыла. Әгәр күзәнәк үлми икән, ул яман шиш күзәнәгенә әйләнә. Иң башта мин әйтеп киткәнем,
теорияларны көтөргә бүләргә була. Берсе нәселдән килүче картаюның нәселдәнлек белән бәйләнгән теориялар дип әйтәләр. Шушы теориялар файдасына төрле фактлар чыгаралар. Мәсәлән, ул нәселдән килүче вакытыннан алда картаю синдромнары. Ул синдромнар прогерия дип атала. Шушы синдром белән авыручы кешеләр алар вакытыннан алда картая башлый. Мәсәлән, Хатчинсон-Гилфорд синдромы белән авыручы балалар, алар туганда нормаль балалар төсле булалар, ләкин 1 яшьтән алып инде аларның организмнарында карт кешеләргә хас процесслар башланалар, картая башлар, бик тиз картаялар. Аларның уртача гомер озынлыгы 15 яшь. Һәм күпчелек очракта шул карт кешеләргә хас авырулардан үтеп китәләр, анда инфаркт миокарда, инсульт һәм башка төрле. Һәм Аллаһка шөкер, бу мутация ул бик сирәк, 5-8 миллион туган балага бер генә була. Гомумән җир шарында 120 генә шундый кеше бар була инде хәзерге вакытта. Икенче төрле нәселдән килүче авыру ул Вернер синдромы. Мондый кешеләр алар нормаль кешеләр кебек үсәләр инде урта яшькә кадәр, яшь үсмер чорына кадәр. Әмма 18 яшьләргә җиткәч, аларның да организмнарында картаю процессы башлана. Алар бик тиз картая башлыйлар. Аларның уртача гомер озынлыгы 1,54 яшь. Һәм өченче тип ул сегментар прогериялар, ягъни алар тулысынча картаю түгел, аларның төрле картаюның төрле чагылышлары гына бар. Мәсәлән, тиресе ныграк картая, янда баш миенең күзәнәкләре тизрәк картая. Һәм әйтергә кирәк, буларның бу синдромнарның бөтенесе дә диярлек нәселдәнлек информациясе белән бәйле төрле процесслар да катнашучы геннарның мутацияләренә бәйле. Ягъни ДНКның репарациясе яисә ДНКның репликациясе, ягъни шул ДНКның төш эчендә урнашу рәвешен билгеләүче аксыннарга бәйле. Тагын бер статистик ул бик спорный. Бәхәсле теория шул нәселдән картаюның нәселгә салынган процесс икәнен дәлилләүче факт дип әйтим инде. Ягъни шундый статистика үткәргәннәр, төрле яшьтәге хатын-кызларның гомер озынлыгын билгеләгәннәр һәм аларның беренче баласын ничә яшьтә табуларына караганнар һәм 40 яшьтән соң бала тапкан хатыннарның иртә бала тапкан хатыннарга караганда күпкә озаграк яшәүләрен билгеләгәннәр дип әйтим инде. Һәм шулай ук карт аталардан туган балаларның гомер озынлыгы кыска икәнен күрсәткәннәр. Ягъни бу эволюцион теория дип әйтик инде. Кешенең организмында организмы шулай корылган, ягъни ул нәсел калдырганнан соң ул һичшиксез картаярга һәм үләргә тиеш инде. Әмма моңа каршы икенче фактлар да бар. Мәсәлән, шул гомумән бала тапмаган һәм соң бала тапкан хатыннарда шундый статистика бар, аларда күкрәк һәм аналык рагы ешрак очрый. Ничек кенә карасаң да инде нәрсә барлык кеше үләргә тиеш дигән. Шул нигә килеп чыга. Ярар теорияларга күчәбез. Беренче теория ул соматик мутациялар теориясе, иң беренче теориялардан берсе, аны Леонардо Циллар тәкъдим иткән. Аның фикеренчә, картаю ул күзәнәкләрдә төрле мутацияларның туплануының тәэсире. Әгәр ДНКга төрле җәрәхәтләүче факторлар тәэсир итсә, мәсәлән, ул ультрафиолет нурланыш,
радиоактив нурланыш, төрле химик мутагеннар, кислородның актив формалары санап барып китербез. Шулай ук монда мутаген факторларга шит ДНК-да карый. Шул кешенең ДНК-сында утырган провирустарны әйтергә кирәк, һәм анда төрле транспозон дигән элементлар да бар. Көпчелек очракта бактерияларда очрый, монда мәсәлән бер үк нуклеотидлар эзлеклелеге ике тапкыр кабатлана һәм алар теге капма-каршы ориентациядә тора. Уртада бактериялар да инде. Монда нидер антибиотикка карата каршы торуны тәэмин итә торган ген булырга мөмкин. Кешедә башка ген булырга да мөмкин. Һәм гомумән транспозон булмаса, үзе транспозон дип атала бит. Әмма бу кичкенә генә нуклеотид кисәкчәләре алар инсерцион эзлеклелекләр, инсерционный последовательность дип аталалар инде. Һәм шулай галимнәр билгеләгәннәр, күпчелек очракта безнең хромосом мутациялары шул инсерцион элементларның активлашуына бәйле. Алар үзара рекомбинацияга дучар булып килгәндә. Алар менә бу ДНК кисәгеннән аерылып чыгарга һәм икенче җиргә күчеп утырырга мөмкин. Яки, мәсәлән, алар алышырга мөмкин икенче хромосомадагы шундый ук кисәкчекләр белән. Мәсәлән, монда да шундый ук икенче хромосомада. Алар алышыналар да, мәсәлән, монда уже ике копия булачак. Бу китергә мөмкин бер генның ике тапкыр кабатлануына. Яки бу хромосомада ул ген гомумән юкка чыгачагына. Һәм бу процесслар бөтенесе организмдагы процессларны бозачак, чөнки безнең геномыбыз ул бик нечкә регуляциялай бер дип әйтгәндә, бөтенесе бер-берсе белән бик каты бәйләнгән. Әгәр бер ген эшләүдән тотты икән, ул һичшиксез башкалар геннарга да тәэсир итәчәк. Һәм киресенчә, эшләргә тиеш булмаган ген эшли башлый икән, ул башка геннарга да тәэсир итәчәк. Һәм шушы факторлар тәэсир итте. ДНКда нидер җәрәхәт барлыкка килә, янда нуклеотидлар алышына, я ул бушылгыр гомумән үзелергә мөмкин. Әгәр ул ямалмаса, эшкәртелмәсә, мутация барлыкка килә. Ягъни бу стойкое нарушение дип әйтелгәндә. Аны инде эшкәртеп булмаячак. Менә бу репарация процессы белән әйтеп киткән, ул ДНКның ике тапкыр артуына кадәр булырга тиеш, чөнки аннан соң да аны берничек эшкәртеп булмый. Шушы мутациялар ахырдан җыела геннарның эшенең бозылуына китерә һәм әлбәттә инде кешенең организмдагы төрле процесслар бозыла һәм кеше картая. Киләсе теория ул өйрәкле радикаллар теориясе, яисә аны икенче әйтәләр оксидатив стресс теориясе. Аны Харман һәм Эммануэль дигән галимнәр беренче булып тәкъдим иткәннәр инде теорияны. Билгеле булганча, кислород ул бик актив газ. Мәсәлән, безнең җир шарында 21% тәшкил итә безнең атмосфераның. Әмма ул үсемлекләр аны һәрдаим бүлеп чыгарганга бәйле. Әгәр үсемлекләр аны һәрдаим бүлеп чыгармаса, безнең атмосферадагы кислород күптән юкка чыккан булыр инде. Шуңа күрә бу гомумән ул кислород ул бик әйбәт биомаркер дип санала астрономнар үзлегеннән дә, чөнки чит планеталарда җирдәге төсле яшәү рәвешләре күзәгәндә. Мөмкин астрономнар. Астроном-любитель. Башка планеталарда җирдәге төсле яшәү рәвешләрен эзләгәндә, алар беренче чиратта аның атмосферасын анализлыйлар. Әгәр анда кислород бар икән, димәк, бу планетада яшәү булуы бик мөмкин. Шулай дип әйтик, безнең
формадан көчеп таркалалар һәм шул органик матдәләрдән электронны айырып алып төрле ферментлар аша сикерткәндә аларның энергиясе арта һәм безнең организм митохондрия эчендә энергия барлыкка килергә мөмкин инде. Кислород ул электронның соңгы акцепторы булып санала. Әмма бу цикл ахырга җиткәнче безнең монда күрәбез кислородның төрле актив формалары барлыкка килергә мөмкин. Вот. Дальше. Ул актив формалар эшкәртелмәскә дә мөмкин, әгәр митохондрияләрдәге ферментлар дөрес эшләмәсә, яисә әз эшләсә, алар җыела инде. Шулай әйтергә кирәк, безнең организмда тагы иммун системасы күзәнәкләре бар, ул мәсәлән нейтрофиллар, ул ак кан тәнчекләренең бер төрләре, алар бактерияләрне үтерү буенча специальләшәләр һәм аларны үтергәндә алар шулай ук кислородның актив формаларын бүлеп чыгаралар инде. Шулай ук бу радикаллар башка тәэсирләр аркасында да барлыкка килергә мөмкин, мәсәлән, ультра-шәмәхән нурланыш тәэсирендә, радиоактив нурланыш тәэсирендә һәм әйтергә кирәк, шул ук радиационный биологиядә шундый термин бар, кислородный эффект дигән. Әгәр нидә организмны рентген нурлары белән кислород тәэсирендә эшкәртсәләр, мутацияларның оешлыгы 2-3 тапкыр арта. Моның сәбәбе шул ук радиоактив нурланыш тәэсирендә суның радиолизы, ягъни радиоактив нурланыш тәэсирендә су төрле радикалларга таркалырга мөмкин. Һәм шушы галимнәр, шушы шундый әйтәләр инде, безнең организмыбызда шушы актив кислород формалары тәэсирендә төрле җәрәхәтләр барлыкка килергә мөмкин, шул ук ДНКда анда төрле окислашкан формалар барлыкка килә һәм ул геномның эшчәнлегенә комачаулый. Аксымнар җәрәхәтләнергә мөмкин, билгеле булганча безнең ферментлар алар бөтенсе аксымнар, фермент дөрес эшләми икән, димәк күзәнәк эчендәге процесслар бозыла. Һәм бу актив формаларның барлыкка килүенең төп чыганагы итеп барыбер да шул митохондрияларны саныйлар иде, чөнки башка чыганаклар алар бик әз доза бирәләр. Хәзер әйтеп китергә кирәк, шул теория эчендә ул теория дип әйтелгән митохондриаль теория. Бу митохондрияларның үзләренең эшчәнлеге белән бәйле. Билгеле булганча, митохондрияларның үзләренең ДНК-сы бар. Ул шундый йомык формада безнең төштәгедән аермалы буларга инде. Һәм ул төштәге ДНК-дан аермалы буларак, аны саклаучы аксымнар юк, гистоннар дип әйтик инде. Төш эчендәге ДНК менә шундый аксымнарга урала һәм алар аны төрле җәрәхәтләрдән сакларга мөмкин. Митохондриаль ДНК-ның андый аксымнары юк. Һәм митохондрия эчендә кислородның актив формалары белән бәйле төрле процесслар бар булганлыктан, гомумән шушы ДНК-ның мутациялар барлыкка килү ешлыгы ул күп тапкырлар артыграк безнең төштәге ДНК-га караганда. Һәм анда гомумән репарация процессы да начаррак бара. Һәм сез бу диаграммадан күргәнчә, митохондриаль ДНК-ның зарарлануы андагы ферментларның активлыгы начарлануына китерә, һәм ул актив ферментлар актив эшләми икән, димәк, кислородның актив формалары тагы да күбәя, һәм бу гомумән яңадан шул процессның кабатлануына китерә инде.
фибралар барысы да өлеш көртә катайга. Leonard Hayek degan kitob kishining embrional fibroblastlarini o'stirgandan so'ng laboratoriya shartlarida fibroblastlar tutashtirg'ich to'qimada bo'lgan kuzanaklar, masalan, sinirlar ham boshqa to'qimalar deb aytmayman. Shunday qiziqli kuzatuv yasaydi. Kulturada bu kuzanaklar ko'p deganda 50 topqirdan bo'linadi. Bu, конечно, tugal belgilay olmaydi, topqir bo'linganmi yo'qmi? Ammo mana shu yaqincha 50 topqir bo'lingandan so'ng ular butunlay bo'linidan to'xtaylar ekan. Ham u shunday fikrga keladi. Ya bo'lmasa kuzanaklar bo'lingan sayin ularning ishlaridan moddalar orta bora ham ularni bo'limidan tiyar, ya esa kelisincha narsadir kiymi. Fibroblastlar u bizning normal kuzanaklar, ammo xila kuzanaklari u onaliq epitelining rak kuzanaklari deymiz. Henrietta Lacks degan xotin-qizdan birinchi topqir bo'linib olingan. 50-yillarda ham shu zamondan beri ular hamon o'shilar. Ularni bilan chiqib bo'lmaydi. Ularda onday narsa yo'q. Ularni ko'pmi urishsang-da, ular bo'linadilar. Aytaylik, ko'pchilik oshishlar endi vaksinalar mana shu xila kuzanaklarida yasalgan. Ham bu nelikdan so'ng bu kuzanaklar bo'lindan to'xtaydilar. Bu masalani hal etish uchun turli gipotezalar taqdim etiladi, ammo eng turlisin bizning vatandoshimiz Mikhail Alovnikov taqdim etadi. 1971-yilda u markinotomiya teoriyasi deb ataladi. Aytaylik, bizning xromosomalarimizni oxirida telomerlar degan shunday DNK izliklari bor. Ular xromosomani boshqa xromosomalar bilan yopishidan saqlaydi. Ya'ni mexanik funksiya boshqaradi. Unda bir genlarda yo'q, u unda qo'llanilgan nukleosid izliklari ham DNK replikatsiyasiga kirib qolgan bu o'rinsiz. Bizda bir yo'li 2 shilbir, ham ular ikkisida bir yo'li sintezlanadi. Lekin DNK polimeraza degan ferment u shu DNK sintezida qatnashadi. U bir yoqlig'ini ishlay oladi. Usulni aytganda 5 shtrixdan 3 shtrix yo'nalishidagina. Ammo ikkinchi yoqqa уже intriga kerak. Sintezlarga. Bu bir qiziq mexanizm yordamida boshqariladi. U kichkinagina kesakchiklar formasida sintezlanadi. Запаздывающий цепь degan. Bu DNK molekulalari. Bu SHMH aytiladi, u RNK molekulasi, chunki bizning DNK polimeraza u noldan sintezlay olmaydi. Onun uchun zatravka deb aytishim kerak. Narsaga yopishtirgan kerak. Yo'qdan g'ina u yog'dan sintezlay ola boshlamaydi. Ammo butun sintez o'tgandan so'ng bu SHMH bilan olib tashlanadi, chunki ular kerak bo'ladi bizga. Ham shuni kuzatamiz. Bizning bir shilbir bir yoqdan qisqaradi. Bunda shunday chiqib turadigan qisqacha aytganda, ular endi ko'zanak bo'lingan sayin shu telomerlar qisqaradi, shunga ko'ra belgili bir uzunlikqa yetgandan so'ng ko'zanak bo'lina olmaydi. Chunki bu ayollar uni boshqa saqlay olmaydi. Shundan da bu gipotezani 2009-80-yillarda dalillar bir turkum Amerika olimlari ham Nobel